Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хәерле юллар. Республикабызда яңа түләүле трасса ачылды. Бу жол төзелгән минем балалар өчен, үземнең балалар өчен, анаклар өчен. Жол бит ул бөтенесенә җитә, киң, бөтенесе җирлек. Шуңа күрә мин шат жолның менә шулай оешканына. Кышкы каникуллар бәла казасыз узсын. Татарстан буенча профилактик акциялар үтә. В темное время суток или в условиях недостаточной видимости пешеходам необходимо иметь при себе предметы со световозвращающими элементами. Гаилә елын йомгаклап, Бөгелмәдә узып баручы елга нәтиҗәләр ясадылар. Мин бу тема өстендә инде күп еллар эшләгән идем. Сугыш башланган көндә ничегрәк булган. Менә шушындый иракларны күрсәтербез дип уйлыйм үзебезнең фольклор белән. Бүген Татарстан Республикасында бер юлы 3 масштаблы юл төзелеше объектын ачу тантанасы узды. Алар арасында Алексеевск-Әлмәт яңа автомобиль юлы да бар. Марат Шакирзянович, разрешите открыть масштабные транспортные объекты в Республике Татарстан? Движение поручаю открыть. Поехали. Алексеевск-Әлмәт юлы Шәле Баулы трассасы проектының бір өлеше. М7 һәм М5 трассалары арасындағы кисешмәләр һәм бір үк вакытта Европа Көнбатыш Кытай коридорының бір этабы. Трассаны төзү 2006 елда ук башланган. Бу эш барды 20 ел. Башлап җибәргәндә бөтенесе аптырап торалар, аңламыйлар, нигә син шушы эшкә тотындың, кайда аның файдасы, кайда эше кырые. Бу жол төзелгән минем балалар өчен, үземнең балалар өчен, анаклар өчен. Жол бит ул бөтенесенә җитә, киң, бөтенесе җирлек. Шуңа күрә мин шат жолның менә шулай оешканына. Тантана Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Ул исә туры элемтә аша дистанцион рәвештә кушылды. Рәис билгеләп үткәнчә, проект федераль ярдәм һәм хосусый инвестор катнашында мөмкин булды. Сегодня очередной радостный день. Второй этап Вознесенского тракта. Это объект стоит 27 миллиардов. Конечно же, без федеральной поддержки это было бы невозможно. Чарада шулай ук әлеге масштаблы проектны гамәлгә ашыру өчен көч куйган юл тармагы белгечләренә, проектлаучыларга һәм төзүчеләргә рәхмәт сүзләре яңгырады. 145 километр озынлыктагы Алексеевск-Әлмәт автомобиль юлы Татарстанның 5 муниципаль районы аша уза һәм төбәктә 1А югары категорияле беренче юл булачак. Бу объект бер үк вакытта бу объектта республикабызның барлык подряд оешмалары диярлек эшләү белән аерылып тора. Шул исәптән бездә төзелеш пигендә объектта 5000-гә кадәр кеше һәм 2000 берәмлектән артык юл төзелеш техникасы эшләде. 5000 человек и более 2000 единиц дорожно-строительной техники. Юл йөрү бәясенә караганда, биеклеге 2 метрга кадәр булган җиңел автомобильләр өчен ул юлның 1 километрына 4,5 сум булачак. Нәтиҗәдә бөтен маршрут өчен 653 сум тәшкил итәчәк. Татарстанда кышкы каникуллар исеме астында профилактик акция старт алды. Балаларның юл транспорт травматизмын профилактикалау максатында оештырылган чара республикада 23 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр узачак. Агымдагы елның 11 айында республикабыз юлларында 401 юл транспорт хәлакәте булган. Аларда 10 бала хәлак булган һәм 430-ы җәрәхәтләнгән. Кышкы каникуллар башлану белән балаларны йөртү кагыйдәләрен бузуны булдырмау буенча көчәйтелгән режимдагы чаралар уздырылачак һәм балалар җыела торган урыннарга аерым игътибар биреләчәк. ЮХИДИ хезмәткәрләре шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучы кичкенә җәяүләргә дә игътибар итәчәк. Моннан тыш, хокук саклаучылар мәгариф учреждениеләрендә укучылар һәм аларның әтиәннәре белән профилактик очрашулар уздырачак.
Шундай ук лекциялар предприятие һәм оешмаларда да планлаштырылган. Яктылык көннең кыскаруын һәм катлаулы һава шартларын исәпкә алып, Татарстан Республикасы буенча дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларга аеруча игътибарлы булырга һәм яктылыкны кире кайтара торган элементлардан файдаланырга киңәш итә. Следует воздержаться от опасных маневров. Куркыныч тудыра торган һәм каршы як полосага чыгу белән бәйле маневрлардан тыелырга кирәк. Куркынычсызлык кайшын электреп йөрү мәҗбүри икәнен дә онытмаска кирәк. Җәяүлеләр машина юлын җәяүлеләр кичү аша һәм светофорның рөхсәт итү сигналына гына чыгарга тиеш. Тәүлекнең караңгы вакытында яки күз күреме җитәрлек булмаган шартларда җәяүлеләргә үзләре белән яктылыкны кире кайтара торган элементлар йөртергә киңәш итәбез. Убедившись в безопасности дальнейшего движения. В темное время суток или в условиях недостаточной видимости пешеходам необходимо иметь при себе предметы со световозвращающими элементами. Кыш мөгъҗизалар вакыты. Ул вакытны исән-имин чыгар өчен ЮХИДИ хезмәткәрләре әтиенләрне балаларына аеруча игътибарлы булырга өнди. Бөгелмәдә исә узган ел Россия Федерациясендә игълан ителгән гаилә елына нәтиҗәләр ясыйлар. Күршеләребезнең техника йорты концертлар залында гаилә елын ябу тантанасы булып узды. Мәдәният хезмәткәрләренең нәтиҗә ясавын безнең төшерү төркемендә карап кайттым. Гаилә йылы традицион гаилә кыйммәтләрен ныгытуга һәм балаларда мәхәббәт, хөрмәт, ватанпәрвәрлек һәм үз гаиләләре өчен горурлык тәрбияләүгә юнәлдерелгән күп кенә чараларга бай булды. Китапханәләрдә төрле акциялар, бәйгеләр уздырылды. Әлеге чаралар гаиләләргә үзләренең иҗади сәләтләрен күрсәтергә һәм буыннар арасындагы элемтәне ныгытырга мөмкинлек бирде дип сөйли китапханәчеләр. Ел дәвамында китапханәләрдә 200-дән артык чара үткәрелгән. Аларда 1000 якын бөгелмәле катнашкан. Быел бик күп чаралар узды. Төрле милләтләрдән булган катнаш, күп балалы гаиләләр белән уздырылган мероприятияләребез истә калырлык булды. Биредә бөгелмәлеләр балаларны ничек тәрбияләүләре турында сөйләделәр. Мәдәният хезмәткәрләре ел дәвамында юбиляр, яшь гаиләләрне, яңа туган балаларны хөрмәтләгән. Гаиләләр төрле иҗади конкурсларда үз талантларын тәкъдим иткән, шәҗәрәләр ясаган. Без күп фестивальләр үткәрдек. Һөнәрче бөгелмә, гаилә иҗаты, гаилә талантларга бай фестивальләре. Иҗат белән шөгыльләнүче гаиләләрне барладык. Бик актив ел булды. Башкарма комитетның мәдәният бүлеге җитәкчесе Лена Миннулина ассызыклаганча, гаилә ул безнең нәсел, безнең гореф-гадәтләр. Шуңа күрә гаиләгә карата җылы мөнәсәбәт тәрбияләү төп бурыч булып тора. Киләсе ел Россиядә ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Хәзер мәдәният хезмәткәрләре яңа планнар төзи. 9 май җиңү көненә карата борынгы әбиләр, педагог әбиләрдән сораштырып, алар белән бергә ничегрәк булган, менә сугыш башланган. Мин бу тема өстендә инде күп еллар эшләгән идем. Сугыш башланган көндә ничегрәк булган. Менә шушындый иракларны күрсәтербез дип уйлыйм үзебезнең фольклор белән. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Фамилия гаилә ял клубында яшь гаиләләр өчен 4нче остахана узды. Ул Әлмәттә быел Бөтен Россия креатив индустрияләр форумы Рос молодежь грантлар кысаларында яуланган грант бәрабәренә тормышка ашырыла башлады. Проектның авторы милләттәшебез Эльзира Саврентьева. Чираттагы мастер-класста хәбәрчебез Алсу Ахмәҗанова да гаиләсе белән катнашты. Нам сегодня предстоит общение, нам сегодня предстоит много улыбок, хорошая атмосфера. И главное, мы будем создатели чуда, потому что мы с вами сегодня создадим пряничный домик. Библионефть территориясында остаханаларга җыелу инде матур бер традиция. Аның оештыручысы Эльзира Саврентьева инде 2 ай дәвамында Әлмәтнең яшь гаиләләре өчен төрле чаралар әзерли. Ата-аналар һәм балалар әлеге мастер-классларны инде яратып өлгерде. Катнашучыларның саны артканнан арта бара. Бу юлы үзәктә прәннек йорты. Аны төзү өчен баллы крем ул цемент ролен үти. Прәннекләр ансыз стеналары, идәне, түбәсе. Если домик укасаем, это садики все. И звездочки. Бу ялган тәмләткечләр ясау балалар өчен генә түгел, ата-аналар өчен дә кызыклы һәм мавыктыргыч эш. Әмма прәннек йортын бизәү иң кульминацион мизгел булып чыкты. Биредә балалар аеруча мавыгы белән эшли. Остахана тәмамлагач та һәрберсе үз коллары белән ясалган әзер эшләнмәне кызыксынып карый, кайберләре тәмен татып карарга да ашыга.
Бүгінгі мастер-класстан шығып, инде мен әйтә алам. Минем планларым тормышка ашты. Рәхмәт Росмолодежь, рәхмәт мине җиңдергән өчен, миңа кул сузганнар өчен җитәкчеләребезгә һәм инде балаларга, әти-әниләргә. Алар бик теләп безнең клубка киләләр, китәсләре дә килми. Дәресләрдән соң һәр яшь дизайнер үзе белән үз куллары белән ясалган буялган тәмләткечләрне генә түгел, ә күтәренке кәефләрен дә алып кайтып китте. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Республикабызның төрле районнарыннан һәм Башкортстаннан килгән катнашучылар искиткеч тактик һәм техник алымнар белән уен күрсәтте. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Бу динамик һәм мавыктыргыч спорт түрі уенчылардан физик чыдамлык кына түгел, ә стратегик фикерләүне дә таләп итә. Уңышлы уенның мөһим элементлары булып сугуларның төгәллеге, реакция тизлеге һәм уен ситуациясенә яраклаша белү тора. Марат Мустафин шул фикердә. Ярышка алар азнакайдан 3 кеше килгән. Бала чактан ук җөрибез инде. Булай. Просто для души җөрибез инде. Нафис Галимзяныч үйретті бізні. Қазір бұлай іштен соң жүребіз, атнаға 1-2 мәртебе жүребіз тренировкаға. Спортчылар 5 төрле категорияда көч сынашты. Бу 18-дән 40-ка кадәр, 40-тан 60-ка һәм өлкәнрәк иратлар, парлы разряд, шулай ук төрле яшьтәге хатын-кызлар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, бу спорт төренең популярлыгы арту сәбәпле лига булдыру кирәклеге туа. Хәзер уенчылар ай сайын очраша һәм уйный. Бу турнир лигада 3-нчесе. 2 турнира у нас прошли командные. Это у нас собралось 16 команд, из них как бы 12 команд, то есть 10 команд с Альметьевска и команды со всего Татарстана. Это и Казань, и Челны, Заинск, Бугульма, Лениногорск, Азнакаево. Борис Гришинның өстәл теннисы буенча бу беренче ярышы. Әлеге спорт түрендә үсеш өчен зәйдә барлык мөмкинлекләр дә бар дип уртаклаша спортчы. Көндәшне уңышлы җиңү өчен дөрес тактика һәм стратегия сайлау бик мөһим. Тиз һәм җитез булырга кирәк дип ассызыклый. Ну, на самом деле, давно я уже, когда здесь еще в Альметьевске, кстати, учился. Мин Әлмәттә укыганда ук теннис белән кызыксына идем инде, ләкин профессиональ рәвештә ел ярымына шөгыльләнәм. Зәйдә мәдәният сараенда спортзал бар. Шунда йөрим. Профессионал дип әйтә алмыйм әле. Үз дәрәҗәмдә шөгыльләнәм дияр идем. У нас дворец культуры есть, там при нем спортзал. Вот уже занимаюсь больше полутора года, как бы. Ну, якобы профессионально, на своем уровне уж. Башкортстаннан килгән Алмаз Мусабировка бу спорт түрендә җиңү яки җиңелүеңнең беркемгә дә бәйле булмавы ошый. Үзеңнең хаталарың өчен син үзең генә җавап бирәсең ди ул. Во-первых, это спорт для одного человека. Тут ты сам от себя зависишь. То есть ты должен сам все принимать решения. Все зависит только от тебя, как ты тренируешься, работаешь. Ярышта катнашучылар яхшы кәефтән кала, әйбәт тәҗрибә дә алдылар. Үз яшь төркемнәрендә җиңүчеләр һәм призерлар лаеклы бүләкләр һәм грамота алды. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда яңа ел каршы алуга багышланган бәйрәмнәр дәвам итә. Әлмәтнең Шаян нәниләр 58-нче номерлы бакчасында шундый очрашуларның берсе үтте. Милли тәрбия, туган телгә мәхәббәт үстерүче бакчаның энҗе бөртекләре төркеме балалар тәрбиячеләре белән берлектә татарча бәйрәм уздырдылар. Биредә хәтта әкият геройлары да татарча бирде. Күркәм традиция буенча балалар янында Кыш бабай, Кар кызы һәм убырлы кунак булды. Әкиятләрдән аермалы буларак убырлы карчык тискәре образда түгел, балаларның дусты буларак чыгыш ясады. Һәрбер баланы үз уенында катнаштырып, бәйрәмдә катнашкан һәркемнең кайфын күтәрде. Әлбәттә, инде бәйрәм азагында барлык балалар күчтәнечләр алды. Быел да аларны район администрациясе әзерләгән иде. Чараны оештыруда тәрбиячеләр белән берлектә әти-әниләр дә катнашты.
Hürmetli tomoshachilarimiz, yangiliklar chiqarilishinin turi translyatsiyasini siz VKontakte sotsial shilterine kirib, Luch Elma turkumida soat kechki 7da ko'ray olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtiriladi. Ham tag'in bir muhim ma'lumot, hozir siz o'zingizda yangiliklar, aktual voqealar ham problemalar bilan o'rtoqlasha olasiz. Buning uchun ekranlaringizdagi siltama bo'yicha ko'chirgan mumkin. Tubagimiz uchun sifatli ham muhim yangiliklarni birga bildirik. Bugunga shular edi. Men Laysan Galiyeva ham montaj operatori Dinara Sitinskaya sizning bilan sog' bo'lishamiz. Eson sog' bo'linglar.